Түрки халыкларда, шул исәптән татар халкында да гомернең 3 туе дигән гыйбарә бар. Бәби туе, яшьлек туе һәм кеше гомеренең соңгы туе, дини чыганакларда ул җеназа туе дип тә бирелә. Һәм татар халкында бу туйларга кагылышлы бик матур һәм үзенчәлекле гореф-гадәтләр дә бар. Һәрберсенеке үзенеке аерым-аерым. Ләкин аерым-аерым булсалар да уртак сыйфатлар да бар. Бәби туена да, яшьлек туена да, кеше гомеренең соңгы туена да караган уртак сыйфатларның берсе ул нинди дә булса яңа этапка тормышның башка формасына яшәү дигәнне аңлата бу туйлар. Формасына күчү дигәнне аңлата бу туйлар. Мәсәлән, әни карнында йөргәннән соң бәби яңа бу дөньяга барлыкка килә, тормышның башка формасына күчә дип әйтик. Аннан соң үзе генә яшәгәннән соң башка кеше белән гаилә корып, гаилә төзеп, туганлык мөнәсәбәтләре булдырыла һәм яңа формада кеше яши башлый дип әйтик. Һәм кеше гомеренең соңгы туе ул шулай ук бу дөньяда яши дә, теге үлгәч, теге дөньяга күчә булып санала. Ягъни дини хезмәтләр буенча карасак, без бу дөньяда сыналырга гына килгән, ишкенгә кунакка гына килгән. Һәм без сыналганнан соң без күчәбез теге дөньяга. Һәм менә бу кеше гомеренең соңгы туйда шушы этапны билгеләүче бер күренеш булып тора дип әйтик. Икенче уртак сыйфат ул тесләр символикасы, ак теснең куллануы. Бәби туенда да, яшьлек туенда да, кеше гомеренең соңгы туенда да ак тес истенлек итә. Ул чисталык һәм паклык билгесе булып тора. Бәби дөньяга килгәч, аны ак биләүләргә төреп, салып дип әйтик инде каршы алалар. Һәм кеше кияүгә чыкканда ак күлмәкләр киеп кияүгә чыга, һәм соңгы юлга озатканда да аны ак кәфенлеккә төреп озаталар. Дөрес, яшьлек туенда ак күлмәк киеп кияүгә чыгу ул әле чагыштырмача яңа барлыкка килгән күренеш дип әйтергә була 60-нчы елларда. Ләкин татар халкы бит ак төсне сайлаган. Билгеле булганча, без белгәнебезчә, башка халыкларда төрле төстәге киемнәр кию очраклары бар. Ләкин татар халкы ак күлмәк киюне өстен күргән һәм кызны ак күлмәк киеп кияүгә бирәләр. Туй сүзенең этимологиясына игътибар итсәк, Әхмәтияновның хезмәтендә бирелгәнчә, ул борынгы төрки сүз туй хан үткәргән тантана, тантаналы мәҗлес дигән сүзгә барып тоташа. Жамал Вәлидинең тулы татар теленең тулы сүзлегенә мөрәҗәгать итсәк, анда да шушы фикер җиткерелә, хан үткәргән тантана мәҗлес дип. Бу сүзлектә тагын бик кызыклы бер фикер әйтеп үтелә. Туй сүзенең төрекчә дөгөн сүзенә барып тоташуы турында, ягъни дөгөн ул туй дигәнне аңлата. Үз сиратында бу сүз дөгөн түк сүзенә барып тоташа. Дөгкүн, токкүн, туйкүн, туй. Шуннан килеп чыкмады микән дип фаразлана. Чөнки төркиләрдә туй көнне үзеңне дә, йорт җиреңне дә төкләр белән, юн белән бизәү гадәте булган. Һәм әгәр искә төшерсәк, киленне каршы алганда әти, әни аны төкле аягың белән дигән сүзләр белән каршы ала. Һәм бәлкем менә бу төкле аягың белән дигән гыйбарә дә менә шул вакытларга ук кайтып каладыр. Шул вакытларны күрсәтәдер. Бүгенге көндә туй сүзе күбесенчә яшьләрнең бергә кушылып, никахлашу көнен, бергә гаилә кору көнен аңлата. Тантаналы мәҗлес формасы аның бәби туе, үй туе, сабан туе, хезмәт туе дигән формаларында сакланып калган.
Бұрынғы формасын біз тарихи романдарда, айрыша Нурихан Фәттахның тарихи романдарында очрата алабыз. Мәсәлән, аның романнарында шундай юллар бар. Кыйтым бикә бүген үлем туйы ясады. Тотышның җиңүе уңайыннан алмашхан туй үткәрде, туй җиде дигән мәгънәдә. Бу очракларда ул тантаналы мәҗлес формасында катнаша. Бу сүзнең, туй сүзенең бүгенге көндә шулай ук бик үзенчәлекле, күчерелмә мәгънәгә кырылган, нинди дә булса күплекне, кеше җыелган җирне, тавышны, мәшәкатьне, ыгы-зыгыны белдергән очракларда кулланылган вариантлары да бар. Ул да булса бака туйы, эт туйы, шайтан туйы һәм бүгенге көн әдәбиятында очраштыргалы яфрак туйы дигән вариантлары да. Кеше бу әйтеп киткән туйларда аңлы рәвештә катнаша яшьлек туйында. Һәм шуңа күрә бу туйга мөнәсәбәтле гырыф-гадәтләр дип әйтик инде күбрәк кешенең аңында бирегеп калган һәм матур әдәбиятта да, халык авыз иҗатында да, мәкаль әйтемнәрдә дә айрыша шушы формасы дип әйтик, кеше гомеренең менә бу яшьлек туйы өстенлек ала. Без мәкальләргә мөрәҗәгать итсәк, туйның татар халкы туйның нинди булырга тиешлеген, анда кемнәрне күрергә теләгәнлеген һәм анда ничек итеп киенеп барга, үзеңне ничек тотарга һәм гомумән бу нинди бәйрәм икәнлеген күз алларга мөмкинлек биргән мәкаль әйтемнәр бар. Мәсәлән, түбәндәге мәкальләрдә туйга карата этик характеристика, ягъни үз-үзеңне туйда ничек тотарга кирәклеге турында мәгълүмат бирелә. Туйга барсаң, туйып бар, бала чагаң куеп бар дигән мәкаль бар. Ягъни туйга ашарга түгел, күңел ачырга барырга кирәклеге һәм бала чагаларны бәйрәмгә истереп йөрергә кирәкмәгәнлеге хәбәр ителә. Туйга барсаң, туйып бар, шырт пыртыңны куеп бар дигән мәкаль дә бар. Ягъни туйга барсаң, яхшы күтәренке кәеф белән күңел ачырга барырга кирәклеге ассызыклана. Туйга барсаң, туйып бар, ата казың суеп бар дигән мәкаль дә бар. Шулай ук туйга барсаң, туйып бар, алтын күзлек киеп бар дигән мәкаль бар. Бу мәкальләрдә туйга барсаң, буш кул белән барма, яңа гына гаилә кыручы яшьләргә күчтәнәчеңне дә, үзеңнең бүләгеңне дә алып барга кирәклеге әйтелә. Һәм алтын күзлек киеп бар дигәндә, бәлкем әле үзеңнең тышкы кыяфәтеңә дә игътибар итәргә кирәклеге, ягъни кеше янына килгәндә матур итеп, пөхтә итеп киенеп барга кирәклеге дә әйтелә. Шулай ук эстетик яктан бу матур итеп киенеп бару, эстетик як битендә туйга барсаң, туйып бар, туркы туның киеп бар дигән мәкаль дә бар. Бу очракта да кеше янына барганда матур итеп, пөхтә итеп киенеп барырга һәм шул рәвешле кешегә карата үзеңнең хөрмәтеңне белдерергә кирәклеге дә әйтелә. Туйда күбесенчә уен көлке, күтәренке рух өстенлек итә һәм бу мәкаль әйтемнәрдә дә чагылыш таба. Мәсәлән, туйның күрке, уенда көлке, бийсе килмәгәнгә туй килешми дигән мәкальләр бар. Туйда бий тукмакта дигән мәкаль, шулай ук туйда бөтен кеше хәрәкәттә, бөтен кеше күтәренке кәеф белән булганлыгын аңлата. Ләкин шул вакытта туйның тискәре ягын күрсәткән мәкальләр дә бар. Мәсәлән, якасыз тун булмас, үпкәсез туй булмас. Туйлаганга туй, ясаганга уй дигән мәкальләр. Алар чагыштырмача күп түгел, ләкин бар. Бу мәкальләрне анализлап, без түбәндәге нәтиҗәләрне чыгара алабыз. Туйда төрле кешеләр катнаша, кешелек факторы дип әйтик инде катнаша. Шуңа күрә туйда бөтен кешене тигезләп бетерү бик авыр эш. Кешеләр үпкәләргә дә мөмкин һәм шуңа бәйле рәвештә менә бу мәкальдә барлыкка килгәндер. Туй үпкәсез булмас дип. Һәм туйлаганга туй, ясаганга уй
дигән мәкаль, шулай ук әнә туй, менә туй, ат өстенә кәҗә суй дигән мәкальләр туйның чыгымлы күренеш икәнлеген дә ассызыклый һәм шуңа бәйле рәвештә кайбер кыенлыклар туры китерүен тудыруын дип әйтик инде күрсәтә. Чөнки бөтен кешедә дә материал яктан моның хәтле бәйрәмне күтәрергә чаралар булмаска мөмкин. Бу шуның белән аңлатыла булса кирәк.